Буа дәүләт драма театры Россия күләмендәге театраль фестивальләрдә катнашырлык үзенчәлекле спектакльләр әзерләп, тамашачы хузурына тәкъдим итә. Күптән түгел Буа театрының Казанда гастрольләре булып узды. Бәхеткә юл кайдан башлануын һәм табагачтан шомбага тотучылар нәрсә әйтергә теләгәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белешеп кайтты. Буа театры халыкара аэропортта торучы зур бер лайнерга әйләнеп бара дип искәрткән иде Раил Садриев. Дөрестән дә алар гел очышта, мөгаен шуңа да алар үтә алмаган киртәләр дә, шикләүләр дә юк. Камал театры сәхнәсендә беренче көнне Зифа Кадырова әсәреннән сәхнәләштерелгән «Бәхеткә юл кайдан» дип аталган спектакль күрсәтелде. Казан тамашачысына таныш. Шулай да бәхетнең кайдан башлануын белергә теләүчеләр шактый булып чыкты. Biz инде анда Совет чорында Чаллы шәһәрендә КАМАЗны төзегәндә гаиләләргә квартиралар биреп, аларның гаиләләре торганнарын күреп, менә ул вакытта да бәхет эзләгәннәр. Аларга менә шул фатирны алуы, эш булуы бәхет булган. Әлбәттә нәрсәгә әйтәсе килә бүгенге нурышта менә һәрбер кеше бәхетле. Эше дә бар, тормышы да бар, барсы да бар. Әмма һәрбер кешегә тагын нәрсәдер җитми. Әлбәттә менә андый ыгы-зыгылар гаиләләрдә, балалар белән дә менә тәрбиясезлектә без күреп торабыз. Элеккеге ул мәсьәләләр күбрәк булды. Чынлап та ул спектакльдә тормышта да шулай иде. Төп героиня Дилә дә үз бәхетен эзли, әмма бәхеткә юл урау. Җаным, бәлки ишүеңне ташларсың, Күбрәк иратлар өчен һәм балаларга тәрбия булсын иде бу спектакльне карап. Менә ничек әти-әниләр белән аралашу дип әйтим инде, кадерләрен белсеннәр әти-әниләрнең. Сиңа күп әйтергә була, битә баш киеме белән утырмыйлар дип. Спектакльне булай бик каты яраталар. Бик халыкчан спектакль. Зифа Кадырованың ничектер халыкка якын аның менә. Шушы бәхеткә юл кайда спектакле. Мин үзем менә кайнананы уйним. Бик яратып уйним үземнең ролемне. Әйдә кызым. Шишен ичте. Сирәк җибәр. Син партиялардан барасың. Һәрбер кайнана белән кайната булачак киленен шушылай каршы алмый билгеле, ләкин таныш һәм булуы ихтимал күренеш. Кыскасы сәхнәдә чынбарлыктагы тормыш чагыла. Бәхет бит ул нидер бер станция түгел. Менә анда барып җитәсең дә кинәт кенә бәхетле буласың. Ул шул станциягә гомерлек, көндәлек, даими бару юлы. Менә бәхетлек теге ул бәхетсезлек, менә бәхетсезлек чоры. Чынсызламы икән? Төссезле башларсың беләсең. Төссезламаган вакытта нинди бәхетле булган мин. Дип менә шунысындай күп әйберләрне без көндәлек күрми торган әйберләрне аннан соң инде кинәт инде нәрсәгә тап булгач күрсәтәсең әйбер. Бу спектакль шундый көзгеләрнең берсе. Ул тамаша килгән тамашачыга үзен-үзе күрсәтә. Гастроль программасының икенче спектакле Шыбага да үз эченә тулы бер чорны сыендырган тарих көзгесе. Хәбәргә барып кергәндә рәхмәт фәрештәләре каршы алсын иде. Амин. Бакыйлыкка күчкән Сәрияне саклап, дога кылып утырырга җыелган ахирәтләр берсеннән-берсе уздырып хәтирә яңарта. Күп нәрсә ынтылып бара кызганычка каршы. Һәм менә бу Шыбага спектаклендә без инде татар гына түгел, инде менә бөтен Россия халкының, Россия хатыннарының, әбиләренең тормышын, язмышын күрсәтәбез. Бөтен менә хәтирәләрне яңартып, хәтерләребезне яңартабыз дип саныйбыз инде шул спектакльдә. Әйе, ул хәтердә ачлык, сугыш, репрессия еллары, яшьлек хикмәтләре аша чагылдырыла. Әбиләрне килештереп яшь артистлар уйнавы үзе бер осталык дип бәяләде тамашачы. Шатланып карап утырдык, көлешеп, көлә торган җирдә булды, елый торган җирдә булды, шатланышып карап утырдык иптәшем белән. Ул шуның хәтле йөрәккә килеп керде. Безнең яшәү тоже авыррак булды. Ул элекеге яшәүләр бигрәк тә авыр булган бит. Кеше менә ниндидер ничек әйтим, кешедә мәхәббәт булган, йырлау, бию, дуслык булган.
Дуслык, туганлык кадерен белүче әбиләр ярым караңгы өйдә утырса да, спектакль барышында аларның Буа районының бер ягында урманы, бер ягында елгасы булган, хәтта барып күрергә теләк тудырган бик матур авылдан икәнлеген тоясың. Бу спектакль бик шундый халыкчан, гади, тарихка бәйле һәм безнең дини, милли традицияларны ачык күрсәтә. Киңәш итәм шушы Шубага спектакльне карарга. Гомер озын булса да бик тиз үтә дип искәрткән бер акыл иясе. Буа театрының 3 көннең гастрольләре дә бик тиз үтеп китте. Алла рәхмәт етсен, Камал театрының biz җитәкчеләренә теге бары бер елга бер булса шулай берничә елга берме бөтен театрларда килеп җитешә алмый, кайберсенең килеп чыкмый, кайберсенең репертуары әле ул җитлегеп җитмәгән. Менә безнең быел җитлеккән репертуар, без инде 2 спектакль алып килдек. Шуңа күрә бу нисбәтән килгәндә сынау. Бик зур сынау. Чөнки Академия театры татарның иң төп сәхнәсе, инде чыгыш ясау, ул үзенә күрә зур бер имтихан. Ә имтихан 5 билгесе куярлык. Заманча әйтсәк, 100 баллык булды. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.